Мәхмүтне иң белгән кешеләр, иң күптән белгән кешеләрнең берсе мин булам. Чөнки Мәхмүт белән без бергәләп 1984 елына сәнгать институтына укырга киргә килдек. O вакытта ул бүдеррә чәчле иде. Шул тиклем мөлаем, яшь кенә мәктәптән килгән бала иде. Ләкин язмыш үзенекен итте, мин киреп киттем, Мәхмүт безнең армияга хезмәт итәргә китте. Инде соңыннан ул Казан училищесына, театр бүлегенә укырга кергән. Һәм Аллага шөкер укып бетеп, менә Нур театрын ачышырга Уфага килде бит инде. Ул театрны ачучылар арасында иң беренчеләрдән берсе дип әйтә алам. Безнең Марат абый Исхаков белән бергә алар бик зур көч салдылар Нур театры булсын өчен. Ул бездән дә алдарак Нур театрына килде. Мәхмүт белән без Башмагымда бергә уйнадык. Анда ул сыйчыкны уйнаган иде. Бик тә кызык, матур итеп килештереп, шулай итеп башлап җибәргән иде ул беренче адымнарын. Безнең Мәхмүт нинди генә рольләрне башкарса да, ул тамашачының игътибарын җәлеп итә. Матур итеп ролен, образын җиткереп уйный. Бигрәк тә инде ул тел осталыгында беренче булып үсеп китте. Бик матур итеп хикәяләр, шигырьләр алып сөйли бит инде ул. Матур итеп концертлар алып бара. Безнең Мәхмүт бик туры сүзле, бик таләпчән, бик үзенчәлекле артист. Аның белән режиссерларга эшләү җиңел түгел. Бу инде талантлы артистларга хас нәрсә. Мәхмүт инде ул. Кайсы яклап карасаң да балкыган йолдыз. Нинди генә образ тудырса да, нинди генә спектакльдә катнашса да, бәләкәй образмы, зур образмы, зур роль, бәләкәй рольмы, ул һәр вакыт балкып тора. Аны тамашачы шул тиклем ярата, шул тиклем үз итә. Спектакль чыгара башлаганда уйлыйсың, карыйсың, бу Мәхмүткә нишләп шундый бәләкәй генә роль бирделәр икән, нишләп сүзләре дә әз генә икән дип. Спектакль дәврендә, спектакль туган мәлдә карыйсың да аптырыйсың. Спектакль чыккач тагын бер тапкыр аптырыйсың. Чөнки кичкенә генә образны ул шул тиклем байыта, шул тиклем аңа фәһем өсти, шул тиклем ул образны җанландыра, көч, куәт бирә. Шуннан да образны балкытып җибәрә. Тискәре образ булса да аңа ничектер матур караш белән карый башлыйсың. Һәм шул тискәре образны үз күңелеңдә, үз йөрәгеңдә яклый башлыйсың. Һәм бу әлбәттә Мәхмүт әфәнденең бик зур салган көчен аңлата. Мәхмүт ул бик күп укый, бик күп кызыксына торган кеше. Һәм ул әле безнең театрыбызның артисты гына түгел, ул әле безнең ничә ел буена театрыбызның тукайы булды. Сценарий язу бик катлаулы нәрсә. Сценарий язган кешенең башында шул тиклем күп фәһем булырга тиеш, шул тиклем матур идея ятырга тиеш. Һәм ул Тукай әсәрләреннән шул бер әсәргә Тукайның бөтен булган әкиятләренең фәһемен салган кебек тоелды безгә. Аның белән уйнавы сәхнәдә рәхәт, аның белән сөйләшеп утыру, аның белән кеше буларак та аралашуы шул тиклем күңелле, шул тиклем җанга рәхәтлек бирә. Үзебезнең телебезне, үзебезнең динебезне, үзебезнең халкыбызны яраткан һәм үзенең телен, ана телен бик камил дәрәҗәдә белгән кешеләр хәзер бик аз. Менә шул кешеләрнең берсе Мәхмүт. Мәхмүтне мин сәнгать дөньясына килеп кергән беренче көннәремнән беләм дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Шул вакытларда мин әле яшь кенә кыз бала, шушы эстрада төркеменә килеп кереп эшли башлаганда, Мәхмүт белән очрашкач, ул миңа бик гаҗәп кеше кебек булып тоелды. Гомумән мин андый кешеләрне күргәнем дә булмагандыр. Ул үзе усал да, үзе шук та, үзе җитез, үзенә төрле сыйфатлар сыйдыра алган кеше булып күз алладым мин аны. Көннән көн һәр вакыт ул бер кашан да тик тормый, һәр вакыт үзен үстерүдә эшли. Менә шундый кеше ул тынгысыз, ул әче телле дә булырга мөмкин. Әмма ләкин аның менә шушы әче теллеге берничек тә сиңа килеп казалмый, килеп аңлата гына.
аңа беркайчан да үпкәләп булмый. Киресенчә сиңа дус булып кала, чөнки ул һәрвакыт дөресен әйтә. Һәм беркайчан да сиңа яманлык булсын дип әйтми, үсеш булсын дигән яктан әйтә. Шунлыктан аңа бик рәхмәтле кеше мин. Ничә еллар шушы сәнгатьтә эшлибез һәм һәрвакыт юлларыбыз бергә бара. Ул киңәшче дә, аның белән нинди генә темага теләсәң шул темага сөйләшеп була. Һәм һәрвакыт аның ихласлыгы тоела шушы әңгәмәдә. Сиңа яхшы теләктә булуы тоела. Мәхмүд Фатихов тел остасы икәнен әйтәсем килер. Без Мәхмүд Фатихов белән Ай булмаса йолдыз барда да уйнадык, ул автор булды. Бүгенгесе көнгә хәтлем хатын түгел аждаһада уйныйбыз партнер буларак. Миңа карата һәрвакыт игътибарлы, яхшы партнер дип әйтә алам. Гомумән тормышта да ихтирам иткән кешем. Ул бит инде безнең дини гаиләдән. Менә шушы күп балалы гаиләдән төплелеге белән миңа бик якын. Буш кеше түгел. Буш диюем нәрсә? Артистлар кызык бит инде ул. Тышка юнәлтелгән артист та була, эчкә юнәлтелгәне дә була. Мәхмүттә ул кирәк кимәлдә, гармонияда барысы да кирәк дәрәҗәдә талантлы артист. Аның халыкка әйтер сүзе бар. Бу бик кирәкле. Менә бу театрда төрле кешеләр эшли. Менә мин театр кешеләрен, артистларны ике категорияга бүлер идем. Театрга хезмәт итәргә килгән кешеләр була. Театрда эшләргә килгән кешеләр була. Хезмәт итү белән булай гына эшләү әлбәттә бик зур аерыла менә минем өчен. Хезмәт итү ул үзеңне шушы театрдан башка күрә алмау дип уйлыйм мин. Башка ниндидер бер профессиядә. Ә инде эшләргә генә килгән кешеләр ул театрда эшли ала, башка бер җирдә дә эшли ала. Ә менә безнең Мәхмүд чынлап та үзен театрсыз күз алдына китерә алмый. Чөнки менә шушы менә инде 25 ел эшләү белән ул әлбәттә шуны үзендә күрсәтте. Служение, служение музам не терпит суеты диләр әйме. Мәхмүд бит тоже бик теге суетиться итеп бармый ул. Әкренәп кенә җиренә җиткереп, һәрбер алган ролен җиренә җиткереп эшли, ашыкмый. Безнең сәнгатьтә ашыгырга бик кирәкми. Мәхмүд көтә белә. Вообще театрда көтә белү бик кирәк, артистларга бигрәк тә. Барыбер әгәр дә шул театрсыз яши алмый икән, театрны көткәне бары аны килеп җитә ул. Мәхмүд көтә дә әлбәттә шушы еллар эчендә үзенә генә хас рольләр килеп җитте һәм уйнады. Ул бөтен яклап та, ул комик артист буларак, шулык драматиканың рольләре бик күп булды. Бөтенесендә үзенең йөрәгеннән алып, ниндидер үзендә шушы рольләргә карата ниндидер билекле генә булса, эчендәге бөтен ниндидер нюансларын табып эшли. Шул ягы белән ул әлбәттә режиссерларны үзенә ялеп итә. Режиссерлар аның белән эшләсе килә. Ул бит әле тагын безнең поэзияны ярата. Шул Тукайны бик яхшы белә, Такташны белә, ичке күңеле белән бай. Һәм тагы да әйтер идем, Мәхмүднең шундый ягы бар, ул дөрес кеше. Менә була бит шундый кешеләр, дөньяда дөрес кешеләр. Менә безнең Мәхмүд шундый дөрес кеше. Мәхмүд һәр вакыт бу тормышта ничек кенә булмасын, нинди генә секелтәле юллар булмасын, нинди генә авырлыклар булмасын, шул дөрес булып кал һәр вакыт. Мәхмүд Фатиховның театрыбызда үзенең кабатланмас урыны бар. Беренчедән, әлбәттә, ул безнең ветераныбыз. Чөнки ул студия чорыннан бирле театрга тугры хезмәт итә. Хезмәт итү ул эшләү генә түгел, зур миссияны башкару. Бары яклап та талантлы, җитешкән, бөтен шәхес. Аның әйткән сүзе гел туры һәм үтемле, тирән фикерле һәм фәһемле. Рольләре дә һәр яклап җиренә җиткереп эшләнгән, шомартылган, тормышчан һәм халыкчан. Гомумән һәр эшкә, һәр сорауга тирән уйлап тотына, җиң сызганып эшли ул.
Эштен, авырлыклардан курыкмый, киресенчә шуннан тәм табып иҗат итә. Халык күңелендә Мәхмүд Фатыйхов җыр һәм мәзәк сүзе белән туган телебезгә тирән хөрмәте, шигърияткә, әдәбияткә мәхәббәт тәрбияләүе белән дә урын алган. Ул үзендә халкыбызның рухын, моңын, йола традицияларын туплаган белем иясе, аларны халыкка таратучы, бүгенге көн мәгърифәтчесе, сәхнә остасы. Быел аның юбилей елы. Һәм мин аның янә тыйныклыгын, зыялылыгын билгеләп үтәсем килә. Шау-шаусыз гына армый-талмый көндә спектакльләр уйный, яратып үз эшен башкара. Мәхмүткә мин бәхет теләр идем, исәнлек, саулык, яңадан яңа матур, бик тә мәгънәле, шундый үзенә килешле рольләр телим. Коллегалар белән, безнең белән бергә картайганчы 90 яшендә дә таягына таянып, сәхнәдә эшләргә язсын аңа. Мәхмүт ул чын-чынында рухи шишмә чыганагы. Әле аның халкыбызга, милләттәшләребезгә әйтер сүзе бик күп, бихисап. Шул изге тылсымлы шишмәдән безнең милләттәшләребез, газиз халкыбыз, безнең тамашачыларыбыз рухи байлык алып, рухи матурлык алып гомер кичерсеннәр. Синең ул шишмәң бер вакытта да саекмасын. Безне барыбызны да куандырып, сәхнәдә балкып яшә, Мәхмүт. Мин барлык коллектив исеменнән хөрмәтле коллегабызны гомеренең алтын чоры, югары бишлесе белән котлап, иң изге теләкләребезне җиткерәсем килә. Киләчәктә дә барлык иҗади хыялларыгыз тормышка ашып торсын. Тамашачы алкышлары бер дә тынмасын. Юбилейгыз белән, хөрмәтле Мәхмүд Мөдәрисович.